Кайгылы хәбәр. Бүген Татарстанның халык артисты, җырчы Рафаэль Ильясов вафат, аңа 81 яшь иде. Рафаэль Ильясов Чүпрәле районыннан табигатьтән бирелгән таланты аны Казан музыка училищесына алып килә. Укыганда ул педагогларны халкыбызның кара урманын зур осталык белән башкарып, таң калдыра торган булган. Рафаэль Ильясов 1964 елдан Татарстан телерадио компаниясендә өлкән мөхәррир, музыкаль тапшырулар мөдире булып эшли. Аның башкаруындагы Райхан, Шомыртым, Олы юлның тузаны, яшьлегемне кайтыр идем кебек халык җырлары онытылмаслык мирас булып калачак. Эзләп җырлар